Бу юлы җәйге лагерда тыныч кына ял итеп булмады. Син дә мин дигәндәй яшәп ятканда көтелмәгән хәл килеп чыкты. Лагерь сакчысының әйберләре югалган. Кемдер аның бүлмәсенә кереп 1000 сум акчасын һәм пәкесен җәлдергән. Монда ял итүчеләр күп, бездән кала шәһәр балалары да, төрле районнардан килгәннәр дә байтак. Әмма угырлар хакында сүз чыккач, тәүдә детдом балаларына шик төште. Әгәр гаеплене табып бирмәсәгез, үзегезгә үпкәләгез. Сакчы каты кисәтеп куйды. Сез генә шул тирәдә йөреләсез, башкалар анда йөрми. Вожатыйбыз Рәфис абый да үзенә урын таба алмады. Ни дисәң дә безнең тәртип өчен ул җаваплы. Эш зурга китсә, тәүдә аннан сорау алачаклар. Детдом директоры да, лагерь җитәкчесе дә, начар карыйсың дип, аны шелтәләячәк. Рәфис абый бездә ят кеше түгел. Ул үзе дә безнең балалар йортында тәрбияләнгән. Әле шәһәрдә ГПТУда укып йөри. Ә җәйге каникулда аны безнең вожатый итеп җибәрәләр. Директорыбыз Мәүлидә Нургалиевна гел шулай итә. Лагерга безнең тәрбиячеләрне түгел, ә элек тәрбияләнгән абыйларны җибәрә. Моның сәбәбе дә бар. Беренчедән, Рәфис абый безнең белән җиңел уртак тел таба. Икенчедән, үзебезнең кеше булгач, балалар аңардан куркып тора. Әгәр ялгыш адым ясасаң, абыебыз ничек урынына утырту алымын яхшы белә. Элек монда тәрбияләнгәндә аның башлык буларак даны сеңеп калган. Угырлык турындагы хәбәрне вожатыйбыз бик авыр кабул итте. Барыбызны җыеп алды да тиз арада бурны табу кирәклеген әйтте. Башланды чокынулар. Һәр бүлмәгә кереп әйберләрне тентеделәр. Һәр кемебездән җентекле сорау алдылар, кесәләрне капшап чыктылар, хәтта сумкаларны актардылар. Тиз эзләү нәтиҗә бирмәде. Пәке дә, акча да табылмады. Шушы эзләүләрдә Динар барысыннан да әүдемрәк булып чыкты. Чыкынулар башланганнан бирле Рәфис абый тирәсендә уралды. Әллә үзенең шәплеген күрсәтергә тырышты, әллә чынлап та теге бурга нәфрәте ташып тора. Ул малай элек Даянның уң кулы булып йөрде. Шул чакта аның этлекләрен күп күрдек инде. Кичкә тиклем карак табылмагач, мөгаен башка балалар аю-маю сөрткәннәр дип уйладык. Әнигә, детдом балалары гына урлашамы? Берәр нәрсә булса, гел бездән күрәләр дип, эштән генә ачуландык. Шул сакчысында әйтим инде, ул әйберенә хуҗа була алмагач, нинди сакчы инде ул? Шәп булгач бөтен лагерьне тентеп үзе эзләсен. Ярый әле монда бездә бар. Без булмасак кемнән күрер иде? Бу сүзләр белән артык ашыкканмын икән. Иртәгәсенә таралган хәбәр күпләрне шаккатырды. Бур табылган һәм ул безнең детдом малае булып чыккан, зык кубып бөтенесенең дә әйберен тентегән Динар бүген иртәнчәк Альбертның ястыгы астыннан югалган пәкене табып алган. Төшке аш алдыннан безне вожатыйбыз яшәгән йорт алдына җыйдылар. Бу чарадан берәү дә читтә калмады. Кешеләре дә, өлкәннәре дә килеп җиткән иде. Инде барысы да урынында булгач, вожатыйбыз бүлмәсеннән Альбертны җилтерәтеп алып чыктылар. Аны күрү белән башкалар шыркылдап көләргә, төрле әрсез сүзләр белән кычкырырга тотынды. Малайның йөзе качкан, туктаусыз ялаудан бите шешенеп беткән, бер-ике тапкыр сугып талганнардыр, битендә уелган урыны да бар иде. Ул башкаларның күзенә күренмәскә теләптер башын игән. Менә, балалар, бур табылды, безнең исемне чыгаручы угры шушы була инде, дип вожатыйның әйтүе булды, башкалар гүләргә тотынды. Крыса, дип кычкырды берәү. Кирәген бирергә кирәк аның, бүтән урлашмас. Нинди уятсыз бәндә булып чыкты. Җитмәсә, бер нәрсә дә булмаганда йөреп ята бит әле. Әйе, аның аркасында кемне генә гаепләп бетмәделәр. Азак үзем шуның өчен башын тыеп алачакмын. Мин алма... Калтырана Альберт гаепсезлеген аңлатып, нәрсәдер әйтергә теләгән иде, аны тыңлаучы булмады. Мондай кылыгы белән киресенчә, Рәфис абыйның ачуын көчәйтте генә. Шымтыр! Вожатый аның колагыннан
борып алды. Бу синең генә этлегең икәнен бөтенесе дә белә. Күргән кешеләр дә бар. Шуның гына эше, сүзгә Динар да кушылды. Кичә генә шул туймас тамакның авызын шапылдатып согыз шәйнәп йөргәнен күрдем. Акчасы булмаса, бетене алсынмы? Ул карагай сайры иде. Шуны шәйнәдем, диде башын күтәрмәй Альберт. Ну, алдаша белә, остары беткән, үзем күрдем, ап-ак сагыз иде, дип үзенекен тыкылдады Динар. Аның бу сүзләре инде бөтенесендә куәтләп куйды. Димәк, шул малайның гына эше булып чыккан. Әнә бит Динар сагыз шәйнәп йөргәнен дә күргән. Хәзер инде Альберт нәрсә генә әйтсә дә, аңа ышанучы булмас. Шул шым гына йөргән малай урлаша дип уйлап та бирмәгән идем. Нинди уңайсыз хәлгә калдык. Вожатый авыр күрсенеп куйды. Хәзер кеше күзенә күренерлек түгел. Әнә, башка балалар бер дә кеше кесәсенә кирип йөрми. Сезгә нәрсә җитми тагын? Ну, абый, бер ала сыер өчен барыбызны да гаеплемәгез инде, дип үзалдына сөйләнде Әмилә. Рәфис абый сүзен дәвам итте. Мондый бурларның башыннан сыйпап куймыйбыз. Шушы хәл башкаларга сабак булырга тиеш. Беләсегез килсә, борынгы заманда урлашкан кешеләр өчен каты җәза булган. Беренче тапкыр урлашса, бармагын кескәннәр, тагын тотылса, тоташ кулын чапканнар. Хәтер, Альберт, бер бармагың белән хушлашасың инде. Артка рәттән кемдер мыскыллы сүз ташлады. Бүтәннәр хихылдашырга тотынды. Уртада торган карак тагын көчле итеп елый башлады. Ә мин Альберт өчен башкача җәза уйлап куйдым. Вожатый пакетыннан катыргы белән кара фломастер алды. Бу әйберләрнең нигә кирәк икәнен озак төшенә алмый тордым. Бүтәннәр шатлыгыннан сикергәләп вожатыйны уратып алды. Шуннан Рәфис теге катыргыга зур итеп «Я вор» дип язды. Малайлар тиз арада бау тапты һәм шул катырганы Альбертның муенына элеп тә куйдылар. Анда нәрсә язылганын күргәч, малай тагын еларга тотынды. Вау, шәп ысул тапкансың, абый, дип хуплап алдылар. Ха-ха, менә кайда ул бур, акча буры, пәке буры. Башкалар белеп торсын, урлашканда бик тоста иде. 2 көн буена шушы язу белән йөрүгә тиешсең. Вожатый бармагы белән кисәтеп куйды. Әгәр шишсәң, кирәген аласың. Ә сез балалар, ул шишмәсен өчен карап йөрегез. Ә хәзер ашханәгә барганда да шул язу белән йөрүгә тиешме? Динар көлүеннән туктый алмый сорап куйды. Әйе, йоклаганда да шишмәскә тиеш, дигән җавап алды. Вожатый җыелышның тәмам икәнен әйткәч, балалар җайлап таралыша башлады. Тик күпләре булай гына китергә ашыкмады. Кемдер Альбертның шәшеннән тартты, икенчесе сүзешкән үгез сыман төртеп китте. Алдына килеп мин бур дип үчекләшүчеләр дә табылды. Бар, югал күземнән, йөгер! Сулкылдап торган малайны Рәфис куып җибәрде. Теге язу белән йөгереп киткән Альбертны Динар куып җитте дә арт ягына шапылдатып тибеп җибәрде. Бур шул тиклем тибүдән тәкмә чатып барып төште, әмма бер сүз дә әйтмәде. Торды да тагын йөгерде. Моннан соң Альбертка тынгылык булмады. Шул язу белән иртәнчәк гимнастика ясарга да чыга, ашханәгә дә барган иде. Анда да малайга тыныч кына ашырга бирмәделәр. Өстәле яныннан үткән бире аңа кагылмый калмый. Берсе башына колак белән шоколдата суып китте, икенчесе компотына бармагын тыкты, өченчесе икмәген тартып алды. Безнең детдомныкы булмаган балалар да бу хәлне күреп аптырый. Кемедер жәлләп карый, кем өчендер мәрәкә. Ә инде Альбертның гаепле башы илгәннән илде. Бер кем белән дә сөйләшмәс булды. Сорау бирсәң дә җавап кайтармый. Шул язуын ташлар иде. Рәфис абый кушканга бүтәннәр күзәтеп йөри. Алай гына да түгел, уңае чыккан саен сугып китәләр, төрлечә мыскыл итәләр. Ә бурны кем якласын инде? Үзе гаепле, дип кенә куялар. 3нче көнне Альберт юк булды. Качкан. Барысы да йоклаган чакта шым гына чыгып тойган икән. Кайда барырын да бер кемгә дә әйтмәгән. Кача инде, диде берәүләр. 1000 сум акчасы бар. Аны бит карак кире кайтармады. Шиткә китеп туйганчы тәмле ашырга булгандыр.
атаклы бурның качуы лагерь тормышына тагы бурыч өстәп җибәрде. Кырмыска оясына таяк тыккандай тәрбиячеләр кем узардан йөгерешә башладылар. Шул ук көнне детдомга да шалтыраттылар, милиция чакырттылар. Погонлы абый озак төпшенде. Барыбыздан да сорау алдылар. Кемгә китәм дип әйтмәдеме? Нинди туганнарын беләсез? Качу турында бернинди дә хәбәр сөйләмәдеме? Авыртмаган башка тимер таяк. Ачуыннан кызарып беткән вожатыйбыз сукранды гына. Ну табылсын әле. Аягын кыскартырман. Бер атнадан соң Альбертны тотып алып килделәр. Күрше районда гына яшәгән әнисенә качкан икән. Ә ул ара бик ерак, 100 километр чамасы. Шул кадәр еракка качар өчен нинди йөрәк, нинди батырлык кирәк. Башкалар күрмәгән чакта аның белән сөйләшеп тә өлгердем. Янымда бүтәннәр булса, Альберт та ачылып бармас иде. Мин аның былтыр балалар йортыннан олы тормышка киткән абыйсы белән яхшы аралаштым. Бәлки шуңадыр да ул миңа ниндидер ышаныч белән карый, җавап бирергә тартынмый. Нәрсә белән бардың соң? Дим төпшенеп. Тәүдә җәяү атладым. Бүтәннәр күрмәсен өчен көне буена урманнан атладым. Артыннан эзәрлекләп чыгырлар дип курыктым. Шулай караңгы җиткәнне сизми дә калдым. Ахырда бер каен төбенә куш корып йокладым. Эртәгәсенә олы юлга чыктым да машина туктаттым. Алар мине авылга тиклем алып барды. Хәтәр икән. Нәрсә охшадың соң? Ашыккансыңдыр. Койдан, җәй көне кеше ашыга диме? Урманда җиләктән күп нәрсә юк. Малайның үз башыннан ук күренеп тора. Өендә аңа әллә яхшы карау булмаган. Киеме пешранып беткән, тырнаклары кирләнгән, чәче дә майланып тора. Син кайтып төшкәч, әниең куангандыр, дим малайны куандырырга тырышып. Альбертның йөзе үзгәрде, күземә карарга уңайсызланып, башын читкә борды. Юк шул, дип авыр сулап куйды ул. Мин өйгә кайтып кергәндә, өй тулы кеше иде. Әни әллә кемнәр белән эчә. Ашарга бер нәрсә дә юк. Аптырагач туганнарым барып йокладым. Әнием минем кайтуга әллә ни куанмады да. Өйдә начар булгач, нигә качып кайтасың соң? Монда ашарга бар, киендерәләр. Анда аш булсам да, күңелем тыныч. Берәү дә җәберләми дә, тукмамый да. Үзеңә үзең хуҗа. Беләсеңме, Ильяс абый, мин мондый тормыштан арыдым. Хәтта кайсы вакытта яшисе дә килми. Көндә талаш, көндә тартыш. Минем өчен иң яратканы төн. Төштә генә мин иң бәхетле кеше. Йөгерәм, елмаям, шаярам. Нәк әкияттәге кебек. Барысы да яхшы, барысы да бәхетле. Шуңа уянырга куркам. Уянсам, икенче тормыш башлана. Монда әкият кайгысы юк. Арыдым мин. Урлашмасаң, андый бәләгә тармас идең. Нәрсәгә кирәк булды ул пәке? Үз исемеңне шуның өчен сатып? Альберт кинәт кызарынды, менә елар төсле. Ильяс абый, син шуңа ышанасыңмы? Урламадым мин, урламадым. Малай башын түбән иде дә чыгып китте. Урлашканы бер хәл, качканы өчен Альбертка эләкте генә. Рәфис абый да бер җәзасыз калдырыр иде. Бүтәннәр котырачак. Балалар да нәрсә булыр дип кабатлап йөриләр. Шуңа да барысы алдында да качкынга сабак бирү мөһим булгандыр. Җитмәсә вожатый янында уралып йөргән малайлар да тик тормый. Әллә нинди этлекләр уйлап чыгарып, бүтәннәрне котыртырга гына торалар. Альбертка кем ул җәзаны уйлап чыгаргандыр, белмим. Тик лагерьдан ул буш кайтмады. Малайлар аның җилкәсенә вор дигән наколка эшләгән. Кайдан кирәк ярагын табарга дип аптырап тормаганнар. Гади энә белән яшел төстәге ручка да җиткән. Шул энәне буяуга манчып, тәненә язу чыгарырлык итеп чәнишкәннәр. Наколка безнең детдомда ят күренеш түгел. Күпләр эшләтә аны. Аның буенча берничә оста да бар. Кемнәрдер хәтта шуның өчен алма я киеме белән түләргә әзер. Андагы язулар да төрлечә.
Біреу түшіне яратып йөргән кызының исемен яздырта, икенчесе кулына туган елын терки, өченчесе балалар йортында яшәгән елларны күрсәтә. Аждаһа, йылан, бүре сурәтен төшергәннәре дә бар. Тәмәке тартып, гел суышып йөргән малайлар өчен ул ниндидер горурлык, югарылык билгесе. Төрле наколкалар бар. Тик Альбертныкы кебекне тәүге күрдем монда. Ничек котылыр икән шул язудан? Шушы хәлдән соң Альберт безнең белән аралашып бармады. Еш кына почта ягына йөри башлады. Яракта яшәгән туганнарына бер туктаусыз хат яза дип ишеттек. Һәм яңа ел алдыннан аның туганнары килеп төште. Әнисенең якыннары аны уллыкка алырга булганнар икән. Белсәгезче малайның ни тиклем шатланганын. Альбертны шуннан соң башкача күрмәдем. Теге наколка хакында да онытылды. Тик киләсе ел без янә шул лагерга ял итәргә бардык. Шунда бер шәһәр малае белән аралашып киттем. Ул да былтыр монда ял иткән иде. Тик нигәдер сөйләшкән булмады. Сез детдомда булсагыз да бик яхшы яшисез, ди ул көнләшә биреп. Нигә улай дип уйлыйсың? Менә сез җәйге лагерга килсәгез, барыгызга да акча биреп җибәрәләр. Ул магазинына барып, нәрсә телисез, шуны аласыз. Миңа нием акча бирмәде. Көтелмәгән хәбәрдән аптырап калдым. Көйт юкны сөйләмә, кем безгә акча биреп куйсын ди. Чынлап та, үзем кайчан соңгы тапкыр акча тотканны да исләмим. Бу әллә нәрсә сөйләп утырашы. Бердә әкият сөйләмим, күргәнем бар, шуңа әйтәм. Нәрсәне күрдең? Былтыр сезнең бер малайыгыз мине үзе белән иптәш итеп магазинга алып барган иде. Кибеткә кергәч, ул өстәлгә шап иттереп 1000 сум акча салды. Мондый байлыкны күргәч, күзләрем чагылып китте. Безнең детдомда һәр кемебезгә җәйгә шулай акча бирделәр, дип мактанды ул. Нәрсә әйтергә дә белми, авызымны ачып, өнсез калдым. Шулай да көч табып, сөйләшүне дәвам иттем. Кем соң ул малай? Динар.